Сәлем достарым, бүгінгі героебыз Башқұртстан қонағы. Соңғы бір елда бик тә популярлашып кеткен яраткан җырчыбыз Әнвәр Нургалиев. Бары тик бір җыр белән эстрадага бәреп керде ул. Соң түгел микән дип җырлый торган Әнвәр Нургалиев нәкъ вакытында килде. Әнвәр, ничек хәлләрегез? Хәлләр яхшы, исән сау. Түлке Ләйлә син дип сөйләшсәк, яхшырак булыр. Димәк, сез үзегезгә син дип дәшүләрен телисез. Кыен миңа сез дип дәшсәләр, миңа якынрак син дип дәшүләр. Син дип сөйләшсәләр, үземне якын итәләр дип уйлыйм. Мин үзем инде гади гаиләдән, әти минем көтүче, әнием чыгындырчы минем. Без 5 бала үстек, мин төпчеге. Шуңа күрә Алай җиңел яшәмәдек дип әйтергә телисең инде. Җиңел яшәмәдек да. Без теге хәерчедә булып яшәмәдек, без ашарга бөтенләй. Ләкин эшләп үстегез. Эшләп үстек без. Әнвәр, менә сер түгел, сиңа бит инде менә шушы популярлык ташкын булып ишелеп килде дигән сүз. Ничегрәк кабул иттең? Кинәт кенә килгән шушы популярлыкны. Дөресен әйткәндә, мин әле утырып уйлаганым да юк. Чөнки уйларга вакытыгыз юк. Уйларга вакыт та юк. Башкортстанда бит күптән мин җырлап йөрдем. Күптән җырлыйсыз? 99-дан 2000-нан бирле мин уже зур сәхнәдәм. Әнвәр, барыбер сезгә булган игътибар менә шушы бер җырдан башланды кебек. Соң дисең микән? Иң беренче ул интернет челтәреннән таралды. Аранжировкасы да аның дөресен 3 тинлек кебек. Просто гына менә иде. Гап-гади. Яздырылды да булай гына аны без үләмә кирдек тә булай гына яздырып әле дип. Тиз арада яздырып куйдыгыз. Клибы да бәясен дип әйтимме әле? Әйтегез. 15 меңлек кенә аның клибы. Бүгенге көн өчен бу инде бик ошсыз. Ул гади аның берәү без аны бер көндә төшердек. Бу инде сезнең үз тормышыгыздан кебек тоела. Тыңлаганча. Аны күбесе мин шушы темага җырлагач, әйтә башладылар бит инде. Әнвәрнең значит тормышы әзрәк авыррак. Барып чыкмаган. Хатыны белән буларны ирек тора. Күп сүзләр, анарга иптәшеме ишетелә башлады, җиткерә башладылар. Якын кешеләр җиткерә башлады. Аны иң беренче даже туган тумачаларда әйткәли башлады. Менә чөтә монда нирәк. Татардагы иң начар гадәт туры көнләшү. Юк инде. Соң түгел микән? Димәк, аның гаилә тормышы тегеләй булай, димәк, барып чыкмаган дигән сүз бит инде бу. Ошаттымы хатыныгыз бу җырны? Дөресен әйткәндә, иң беренче ул ошатмады. Миңа мондай җырлар җырламады. Минем өчен менә нинди мәхәббәт бар, матур мәхәббәт. Хатын кыз бит инде ул үзенә багышлап кына җырлауны тели. Димәк, хатыныгызга соң түгел микән ошамады? Ошамады. Иң беренче ошамады. Белмим кем белән гомер итәсең, үкенәсеңдер, ул бит мин түгел, мин дә гөл сине сагынам шулай, икенче ярым сиңа тиң түгел, икенче ярым сиңа тиң түгел, үкенәсеңдер, ул бит мин түгел, икенче ярым сиңа тиң түгел, үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Әнвәр, үзегез дә әйтегез менә, сез шушы җырны җырлаганнан соң бик күп төрле сүзләр китте дип. Әйтегез менә шу сүзләргә ачыклык кертеп, рәхәтләнеп үзегезнең чын гаилә тормышыгызны сөйләгез әле безгә. Гаилә тормышы дигәннән иптәшем ул сәүдә ягыннан бит инде. Исеме ничек? Ирина. Морҗа түгел. Яратып өйләнештегезме? Без ничек әйтим икән? Мин яратсам кирип китеп яратам. Кирип чумасыз. Битеп. Минем улым да шулай, менә әле яшь кенә, улым да шулай. Мин армиядан кайткач, хезмәттән бер кыз белән йөри башладым. Шәһәр кызы, хәлле генә гаиләдән. Бер 3 ай йөргәнбез, нык йөрдек инде. Инде кыз мине ташлады. Мин нык переживайттым, страшно переживайттым. Бәлки бу җырның шушылай популяр булып китүендә ул кызның сезнең ташлауының да файдасы тигәндер. Ташласалар кыен. Үзем ташласам кыен түгел. Ташласалар, иратны ташласалар, ират кешегә мин уйлыймча ул
бик хатын-кызга да шулай. Хатын-кыз ягынан әйтәлмен. Шикәр. Өземнең яктан мен аны шулай беләм. Шулай дип уйлыйм. Мине ташлаган кеше син. Тик мин сиңа рәхмәтле. Син бәяләргә өйрәттең илаһи мәхәббәтне. Шул авыр вакытта миңа очрады, менә общежитиегә тулай торакка килде Ирина. Подружкалары белән килде дә ул. Подружкалары белән подружкалары кырына килде. Мин сөйләштем очрашырга. Уйламаган җирдә. Мин аны сразу вич карап чыктым. Ничек булай инде вич карап чыктым? Башыннан аягына кадәр күзегез белән. Күзем белән вич карап чыктым. И аның бер теше әзгенә аерылып тора. Әзгенә кыйгырак. Кыйгырак дим микән? Минем өчен матур иде. Вот. Матур. Мин Әзгенә чыгып тора һәм бу матур синең өчен. Мин шуннан Илфаттан сорыйм. Илфат мен әйтәм, балаларга да шулай булыр, балаларга да шундай теш булыр микән дип, мин анда сорадым уже Илфаттан. Менә мин уйлыйм да, нишләп балаларга? Мин бит кызлар белән йөрмәдем түгел, Иринага тиклем. Кызлар табылды. Мин уйлыйм, ир-атлар хатын-кызга караганнан соң күзләренә, аякларына менә шулайрак карыйлардыр дип. Мин шулай туры килде, бик карадым. Нәрсә күренде? Менә да аның родинкасы бар, родинкасына күрдем. Ниятер менә мин үзем дә аптырыйм шуны. Нигә шуны карап, нигә шул истә калгандыр дип. Бер төк тешен күрәләрдер дип, башыма да килмидер. Мин үзем дә уйлаганым. Без өйләнештек тә, общежитие бирмәделәр. Общага да юк, торырга җир дә юк. Без беренче тордык. Машина да юк. Какой анда машина турында? Нәрсә сөйлисең син? Права да юк әле анда. Иң мөһим ашарга булсын. Ашарга урын кирәк. Без 9 квадратный метрда алюминиевый кошыклар белән шушылай итеп яши башладык. Общежитиедә килгәч, чтобы ошсызрак нитәргә, мин дворник булып урнаштым. Дворник укыйбыз, улыбыз 2000. Урам сөберәсез? Картазартабыз. Улым туды, без 99да өйләнештек, 2000дә тулды улыбыз. Укырга да кирәк. Мин вокал бүлегендә академиядә укыдым бит инде. Бала өйләнешкәндә мин же академиядә инде. Акча да кирәк, укырга да кирәк, бүтән нәрсәне үзгәртергә кирәк. Шуннан әнием дворник булып эшкә кирдем, общежитиегә әзрәк түләр өчен. Акчасы да була, еще әзрәк тә түлисең. Нигә урын өчен инде, бүлмә өчен. Шуңа эшләп йөрдем шулай. Таң белән саат 5тә торасың да, уже сагат кешеләр йөри башлаганчы тозартырга. Эшеңне бетерәсең. Эшне бетерергә кирәк. Шуннан китәм укырга. Шуннан күчтәм плотник булып эшләдем. Әзрәк күтәрделәр мине должностьтан. Балта созгәннән мин үзем бүлмәдәге мебельләр үзем эшләгән идем. Креслолар, кухонный гарнитурлар, иске сүткә шкафларны эзләп табайм да мин. Яңасын алырга акча юк. Онда инде куям. Рәхәтләнеп үзегез эшлисез. Үзем эшләп шуннан пленкалар алам, пленкалар белән ябыштырам. Вот шуннан параллельно эшләдем охранник булып. Шунда иске шкафларны ташласалар, мин шуларны җыеп алып кайтам, трамвайга утырам. Ул элекеге дайспларның авыр. Шуларны сүрәп алып кайтам. Шуны көндез ниләр, лобзиклар алып шуларны эшлим. Кызыгы инде миңа Аллаһның. Берсен әбиләремә саттык. Әле эшләп сатадыр икән. Уже сатырга да инде. Аны инде жәллә булганнар инде минекеләр. Апаларым сатып алды, и әбиемнәр сатып алды берне. Шулай без яшәп яттык инде. Әлеге дә бүгенгедә кебек истә урындыклар 100 сум тора торган иде, кухонный уголоклар 2500 иде. Гади генә тормыш, яшәргә кирәк, авыр вакыт иде Сез шин хәләл акча эшләгәнсез, үз кулыгыз белән әйбер эшләп. Акышларда быел күлгә, нигәдер килмәгәннәр, әллә инде сыналардан сиңа үпкәләгәннәр. Аларда сизгәннәр микән, ташлап китүләреңне, чарасыздан, ирексездән минем көтүләремне. Эзләмә син акышларны, алар ялгыз тора алмый. Ялгызыдыр ул бер үзе, акышлый тора алмый. Эзләмә син акышларны, алар башка күлләрдә. Әллә нинди сагышы булып, керәсең күңелләргә. Әнвәр, теге теш балагызга күчтеме соң? Сез күчәрме дип кызыксына торган теш. Хәзер. Күчтеме? Бер кызыма күчте шикелле. Мин аны бик яратам, ул мине дә ярата. Трудный момент, когда бывают трудные моменты, мы ему помогаем, поддерживаем его всегда, очень сильно любим его, подсказываем ему. Мин аңа һәр вакытта да әйттем, кайгырма. Син
Беренчедән, әйдәле менә әйтәм, без уңгай якларны бөклик бармакта һәм олама якларны бөклибез. Беренчедән, син җырласың килә. Җырларга омтылышың бар синең. Шуннан инде син тырышасың, тырышлыгың белән син аны алдырачаксың. Барыбер бөтенләй дә кеше кабул итмәй түгел, барыбер ничәдер залда кеше утырган арасыннан барыбер күпмеседер сине кабул итә дидем. И мин аңа һәрвакытта әйтә торган, синең барысы да килеп чыгачак дия торган идем. Барысы да әйбәт ба, син тырышасың, син булдырасың дия торган. Чөнки Әнвәр булай да үзенең тырышлыгы белән нитеп аерылып тора иде. Дөресен әйткәндә, Ират бит ул бала. Шул ук бала, только зур бала. Ул мине тәрбияләде дисәң дә була. Дишегәле теге гадки утянок икәнен белә ул мине. Килбәтсез, берәүгә кирәкмәгән үрдәк бәлкәсе дип. Бу син, ладно, җырларга, менә шунда җырласа җырласын, юк. Менә шундыйрак не. Димәк, шундыйрак кына мөнәсәбәттә яшәп җырлап йөрдегез. Ул күрде миңа. Соңгы урыннарда инде бу. Кайтып минем зарланганнарны күрде, тынычландыра. Әнвәр яхшы булар барсы да, яхшы да булар. Кайгырма, дип аларны биш күрде. Кыйыны бит, кыйыны. Димәк, сез 20 ел буена хатыныгыз белән гади генә тормышта яшәгәнсез. Һәм кинәт кенә менә шушы популярлык сезгә килеп җиткәннән соң, хатыныгызга бу ничегрәк тәэсир итте? Хәзер бит инде сез өйдә юк диярлек, көненә 2 концерт куясыз. Иң беренче ул риза түгел иде күп концертларга. Миңа паспорттагы ир кирәк, миңа янымда ир кирәк, балаларымның әтәсе кирәк миңа дип әйткән иде инде. Хәзер инде күнегә башлады. Иштән ул куана инде. Ул бит белә, что мин анарга килгән. Бер яктан куана инде әлбәттә. Ул әлбәттә куана. Ул аның үзенә дә авыр. Хәзер әйтә, Әнвәр ди, хәзер миңа ди, син ди, ну яшен бадрында инде. Син хәзер күтәрелгәч ди, миңа соответствовать итәргә кирәк синең өчен дә ди. Бүтән нәрсә анарга да уже үзен тутыр. Ну болай да хатын-кыз үзен карый. Аха, миңа еще да не буларга кирәк битти. Шуңа күрә анарга ул Йолдыз хатыны. Ну, шулайрак. Ярар, әйтик, шул кадәр популяр кешенең хатыны дип алыйк. Минем әни сабыр, көчле, матур кеше. Мин аны бик яратам. Ул минем әтиемне гел поддерживать итә. Кыз баланы иркәләргә кирәк. Назларга кирәк, туйып калсын. Мин бит белмим кемгә ул кияүгә чыккан. Мин әле менә кызым дигән җырымны җырлыйм. Мин җырлаганда һәрвакыт кызым күз алдымда. Мин Худайдан сорыйм, яхшы кешегә очрасын һәрвакытта дип. Чөнки мин аны теге бәхетле булсын дип үстерәм, бәхетле кешегә эләксен дип. Шуңа күрә мин әле кулдан күпме килә, мин иркәлим. Улым 11дә укый, 11дә тәмамлый, кызым 6да, 6нчы сыйныфта. Һәм кызыгыз әле биедә сезнең. Кызым минем биюче, ул бальный танец белән шөгыльләнә профессионал, и минем концертымда чыга. Син туганда балакаем, яңа йолдыз кабынды. Әниең белән көттек без, бик озак шул алтаңны. Ничек синсез яшәгәнебез, бу якты дөньяларда. Син яңарттың бәхетләрне, кылынчагым кыз балам. Кызым сине кояш үзе, иртән торып уята. Керфекләрің арасында бар җиһан сулыш ала. Җырчы популяр булу белән аларга гашык булган хатын-кызлар да күбәя. Кызлар сезгә фотога төшәләрме? Мәхәббәт аңлаталармы? Сез аларга карата нинди мөнәсәбәттә? Миңа рәхәт инде әлбәттә. Ну, минем башы анардан әйләнми. Мин уйлыйм, алар мине күрәләр җырчы итеп. Мин уйлыйм, что алар мине Ират дип күрәләр дип. Алар беләләр минем өйләнгәнне, иткәнне. Алар мәктәптән китәләр минем җырга. Яшедә, осыда алар бит беләсеңме, киләләр дә тотып карыйлар. Ой ди, уны ди. Ә безнең Башкортстанда халык түгел. Алар мине күптән беләләр. Менә Мәскәүне алыйк, или Татарстанның Любой районын алсак, алар шулай, күзләре яна. Уф китеп инде. Ә мин бит үзем эштән бит йолдызлык юк программада. Ул бер нәрсәсе, мин үзем майларга чыгамда, әйтәм, алмаз микән, нәрсә кигән алар мине шулай күрәләр. Минем нәрсәмне таптылар микән булар дип дисез? Мин бит шул ук бит инаның бер нәрсәсе дә юк дип. Алар да аптырыйлар.
Нәрсәң бар микән дип. Ай, алар безгә мине 100 ел беләләр. Сәхнәдә Әнвәр сәхнә кешесе, артист, ул эшли анда. Өйгә кайткач, ул шундый гади ир, шундый ук, ничек дип әйтим инде, теге өй киемендә, шул ук триколар, ниләр теге булай итеп кенә әйтәм инде. Шундый ир от, шулай карарга кирәк, шулай носкин ташлап китә, шулай каядыр киемен ташлап китә, шашкасын алмай, менә шундый диясем килә. Көләм дә Әнвәргә әйтәм, мәйтәм, бер менә шушы язган кызларга, язган хатын-кызларга әйтәм, бер 3 көнгә генә биреп торырым. Ирләрнең кадерләрен белерләр, үзләренең ирләрен димен. Әзер пирожкины барыбыз да ашарга яратабыз. Аны бит әле баштап пешерергә кирәк. Шушы кадәр кинәт популярлык килгәннән соң бик күп кешеләрнең башы әйләнеп китә. Үзегезне ничек тотып торасыз? Анан даваңларга шул бетә. Биткәч, син бит шул кешеләр кырына кайтасың. Хәзер яшьләре дә алар субординация дигәнне белмиләр. Алар күптән сәхнәдәләр, дөнья күргән кебек сөйләшәләр алар синең белән. Кайберсе сәхнәдән дә сөйли. Менә шулай, менә булай дип акыл өйрәтәләр, нитәләр, шундыйлар да бар. Мин андыйга шундый карашым дөрес түгел. Әле дөнья шулай үзенә күрсәтә. Шул йолдыз шире белән чирләгәннәр, шулай бөгеп куя вакыты белән аны чыдарга кирәк бит. Беләсезме, ул бит инде шул йолдыз шире белән чирләгәннән соң үзен иң акыллы кеше кебек тоела башлый бит инде ул. Син генә бөтенләй берне беләсең кебек тоела башлый инде ул. Аларга да. Алар гына акыллы кебек. Нитергә анардан куркырга кирәк йолдыз ширеннән. Иң авыр. Анардан не юк. Нәрсә әле? Дава юк. Зәңгәр күктә күпме йолдыз, яктыртучы тик бер ай. Мин йолдыз дип юләрләнмә, җиргә төш син, балакай. Үзем дә күргәнем бар, сезне бик күп кочаклап фотога төшәләр. Хатыныгыз нәрсә дисең? Әзрәк кырыйгарак барып басыбрак. Бер şeyдә ул не син алай хатын кочаклыйсың, не алай хатын әйтәсең. Хәзер анысын да әйтмим. Ул күрә, это неизбежность. Ул монда булмаса хәтәлә нәрсә эшлә. Хатын-кыз туган бәхетле булыр өчен, ират туган бәхетле итәр өчен хатын-кыз. Инде генә хатын-кыз булмас. Алтын сүзләр. Бу сүзләрнең астына Әнвәр Нургалиев дип язып куярга да була. Менә хатыныгызга әйтәсезме соң? Үзе дә белә инде аны. Ул көнләшәме менә шушы хатын-кызлардан? Миңа күрсәтми аны. Мин берәр кайда ишетсәмме, ул ишетсәмме, менә шундый аңлашмаулар килеп чыкса, без менә шулай итеп әле сезнең белән утырган кебек күзгә күз карашабыз да, сорашабыз. Менә мин шушылай дип сүз ишеттем, син ничек дип уйлыйсың? Без аңлашып бер-беребезне, без теге табут шашкалар батып, нитеп андай нигә юк, без сөйләшәбез. Тыныч кына гаиләгә мин вообще ышанмыйм. Менә без матур яшибез. Без менә шулай гына күгәрченнәр кебек гөрләшеп кенә торабыз дигән. Ничек, тавыш була инде семьяда. Гаиләдә ничек булмас. 3 ел, 5 ел, 7 ел. Шуларны үтәргә кирәк. Иң беренче тавышлаган балада мин теге нидер переломный моментлар. Күп яшәгәч уже хатын ул ничек әйтим микән? Уже вич белеп бетәсең, уже тыйласың, уже басыласың, уже аңлыйсың, кемнең кем икәнен, шуңа күрә хатыннан да якыны юк икәнен аңлыйсың уже. Һәм булмаячак та. Булмаячак. Алла сакласын, бу мин иң курканым шул. Әгәр дә шын ярату белән кавышканнар икән ике пар, шул вакытта ярату яшәй бара арта. Мне кажется, и папа любит маму сильно, и мама его сильно очень любит. Это и әнеме җимешем ди, әнием әтисе ди дәшә. Барда алда гелгенә түгел, бармый тора койшак эшләрен. Сезнең кебек эшләп иртүгә, арып кайтып яттым кишләрен. Яшәп гомер сүтәм, сезнең кебек язмышымнан бәхет көтәм. Әрнүлләрдән елыйм, шатлыклардан көләм. Үзе кыен, үзе рәхәт тормыш буйлап киләм. Бүгенге көндә сезнең күңелегездә нәрсәләр сезне борчый? Концерттан тыш. Без яшәдек Советлар Союзында. Менә минем өчен анда бит ниндер ачык кояшлы көннәр кебек. Анда бөтенесе бергә барысы да ачык күңелле. Акча турында или мин аңлап бетмәм, может. Булгандыр. Акча беренче урында түгел иде, тигезлек заманы иде. Тигез, мәктәптә дә бер киемнән бөтенебез дә киенәбез. Хәзер ничектер ни бара? Ярыш бара. Ярыш бара. Шуңа күрә кешенең күңеле тыныч түгел.
Әйе, шуңадыр да ничектер ценностьлар югалып бара. Демәк, сезне кешеләрдә акча өчен үлеп китү дигән әйбер. Әйе. Шаккаттыраймы? Әйе. Акчалык менә үзе өчен борчылган. Безнең укытучылар өйрәтә, ил өчен кирәкле булар дип өйрәтәләр бит. Иписенең калдырмаска, ипинең дәрәҗәсен белергә өйрәттеләр. Менә минем әти әрлидер сынак калса. Демәк, алган сынагыңны ашап Ашап бетергә тиеш, әйе. Әрәм итмәскә. Әйе, күпме тир түккән икәнен укытучылар өйрәтә, аны аңлаталар. Ул теге авыр семьяда тәрбияләнгән, 5 күп балалы семьяда тәрбияләнгән, барсын да күреп үскән бит инде, күргән, тойган, шуңа күрә бүгенге көндә әпинең тәмен белә. Элегрәк акча булмаган чагында байысам нәрсә эшләр идем дип уйлыйдырыгыз. Минем иң беренче беләсеңме нинди хыялым бар? Акчаларым булса, өем тулы костюмнар булыр иде. Мин костюмнарны яратам, классический костюмнар. Ул миндә юк ул костюмнарында. Бүгенге көндә минем өйдә костюмнар куя урыным юк. Безнең өебез бәләкәй генә. Ана ниләрдә клипта күргәнез бар. Элек юк, бәләкәй генә шундый иске генә йорт юк. Авылда бәлки ул йорт иң аламасы түгел инде. Уртадан аз гына нерәге. Түбәнрәк уртадан. Йорт сарайларда ниләрдә иске бөтен нәрсә бакча, ниләр. Мин үземә Алла бирсә, хәленнән килсә, инәйләрнең йортын виш үзгәртәм ди. Стройкада эшләп беренче акчаларым белән виш инәйләрнең йортын виш үзгәрттем. Эшен, тышын, сулар керттем. Демәк, сез беренче чиратта үзегезнең әти-әнигезгә үй салырга, үйләрен яңартырга булыштыгыз. Салмадым, яңартып бирдем. Яңартып бирдегез. Әни белән. Яхшылатып. Әйе. Кошлардай сайрашып үстек гомер киене тәгезедә шайпаламады бар шиләкләр бер үк юлдан бер адымда атлауга икегезедә мөлдерәмә шиләкләр әле бар йөрәкләре әни янында әти бар әти янында әни Гизелекләрен шуларның тазалыкларын шуларның бирсене Ходай жәлләмей Гизелекләрен шуларның тазалыкларын шуларның бирсене Ходай жәлләмей Сөйлисем дә килмәйме? Сөйләгез, кирәкмәгәне кисер. Аптекага менә мин шул уйламаган җирдә килә. Аптекага басам, менә әле икенче ел шулай торып килде. Бер әби тора. Сорый ниндидер дару, сирәк дару кыйммәт инде бу. Балакайым, менә шулай бер җирдә дә менә сездән кыйммәт ала алмый. 1,5 торайым икән бу. Шуннан соң бу әби елларлый булды да китте. Чиратына барып утырды. Мин теге ападан әйтәм, нинди дару сорады ул? Менә шуны әйтәм, бирегез әми. Мин аны алдым да теге әбигә әйтеп бирдем. Аның шатлыгын күрсәң, это не знаю, шундый ләззәт аласың алардан. Менә гелә күптән түгелдән шулай килде бер әби. Кырында торам бит, кошелегын ачты да, излекләр тора. Бу үзенә 800 мең инде дару бите. Туттым да инде нине 1000-не куйдым. Аның күзләре уланы аңламый нәрсә икән. Миңа рәхәт. Миңа просто рәхәт. Мин шулай, как будто мин шундый не эшләгән менә, әйме? Яхшылык зур. Әйе. Әнвәр, хәзер менә шулай әбиләргә булышканыгызны күреп, хәзер сезгә ярдәм сорап, яза һәм шалтырата башласалар. Хәерне сорап алмыйлар. Әйе. Сорасалар уже күп булган. Мин аны аңлыйм кем сораганда. Мин аны үзем дә ярдәм итәм кешегә. Минем бит апаларым да бай яшәмиләр. Әлбәттә, әле туганнарыгыз бар. Әйе, туганнарым бар. Я очень горжусь своим отцом, то, что он вот такого всего добился сам. И мама ему помогала в самом начале, когда еще он был в самом начале его карьеры. И вот вместе они добились вот такого успеха. Шушы рәхәтлек, шушы популярлык узак барсын иде дип телисезме? Әлбәттә телим. 5 ел булырмы, 3 ел булырмы? Ничек мин әзер бүтән нәрсәгә. Ничек булмас. Мин монда булмаса икенче ел кашка кирип китәм. Шуңа күрә байланып Ләкин шулай да күбрәк барсын, әйме? Әлбәттә инде аны һәрберсе аның турында уйлый. Популярлыкны саклап калдыр өчен нәрсә эшләргә кирәк дип уйлыйсыз үзегезгә? Дөрес направлениедә барырга кирәк. Дөрес юнәлештә. Дөрес Ничек юнәлештә. булыр дөрес юнәлештә? Бердән шошынырга ярамый. Җайлап кына барырга кирәк. Шунырга ярамый. Шуны кеше сразу синең сәхнәдән белә, синең шуна башласаң, кеше тоя. Мин уже синнән китә башлый. Була режиссерларны күп бит. Анда нык монандай теге ләззәт буздан барган кебек. Бер ялгыштың чәсендә каласың. Значит, бетте икенче күтәрелү
kilede mikil. Bir düşsen уже ikinci көтерүлүнөн мен нең көрмейм. Сахнада икенче тапкыр күтәрелеп булмыйдыр инде ул. Мен дә шулай дип уйлыйм. Мәңге җыелмаслык булып калса да яралары, бер сүнгән йолдыз кабынмый. Кабына яңалары. Үзегезгә нинди теләкләрегез бар? Син әйттең бит йолдызлык шире турында. Алла сакласын, шул килә күрмәс. Бу килмәячәк, мин аны беләм. Мен шул җаем белән генә барып, кешеләр, тормышларым белән баргас. Йолдызлык ширендә минем иммунитет көчле. Яхшы, бик зур рәхмәт сезгә, Әнвәр. Безгә рәхмәт ләгә. Шакырганың өчен. Әнвәр, иң мөһиме тыйынны карагыз. Да, анысын да шулай. Тыйынны минем әнием белән әтием дә яратып карый. Тарелка куйдым мин аларга, рәхәтләнеп шуннан карап, кайчан улым чыгар икән дип карап торалар, инде. Сәлам әйтәчәкбез әтиеңезгә. Әлбәттә әтием. Әтиеңезгә сәлам. Әни әти сәлам. Барсы дисәң сау, мин Татарстандамын әле. Кайгырмагыз, барсы иш яхшы булыр. Аллаһ Тәгалә барысын да вакытлыча бирә. Популярлыкны, акчаны, дәрәҗәне. Һәм бу кеше нишләр икән дип карап тора. Һәр очракта да башың әйләнмичә кеше булып калу һәркемнең дә кулыннан килми. Барчабызга да үзе теләгән телеккә ирешергә һәм шул ук вакытта гап-гади кеше булып калырга насыйп булсын. Исән-мин булыгыз. Пока-пока. Yanımda benim şekli var, dinlemişim.